Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулихи Мухәммәдин вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Бүген, иншаллаһ, өченче хадисны узабыз инде. Имам Ән-Нәвәвиның 40 хадис китабыннан өченче хадис. Бу хадис, әлбәттә, инде күренде икенче хадистә, икенче хадиснең эчендә без аны уздык. Монда инде кабатлау кебегрәк булып килә. Ләкин бу хадис инде ислам диненең баганалары турында аерым килә. Бу хадис Бухари һәм Муслим хадисләр җыентыгында килә. Икесендә дә, Бухарида да һәм Муслимдә дә килә. Гомәр ибн Хаттабның улыннан Гомәр ибн Хаттаб Абдуллаһ Абдуллаһ ибн Гомәр ибн Хаттаб Гомәр ибн Хаттабның улы Абдулладан килә, радияллаһу анһума. Ни өчен анһума? Аның аларның икесеннән дә Аллаһ разый булсын дип әйтәбез. Радияллаһу анһума. Калә сәмигъту Расулаллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләмә якул, Мин, ди, Аллаһ илчесеннән, ди, ишеттем, ди, шулай дип әйткәнен, ди, Буниял исламу аля хамсин, Ислам дине биш багана өстенә салынды. Нәкъ шулай дип әйт, аңларга кирәк һәм язырга кирәк. Ислам дине биш багана өстенә салынды. Без үткән дәрестә инде аның хакында сөйләп узган идек. Димәк, бу әле бөтен ислам дине дигәнне аңлатмый, шулай бит? Бу ислам диненең нигезләре турында сүз бара. Ислам дине биш багана өстенә салынды, биш әйбер өстенә салынды ди. Шуларның беренчесе шәһадәту әллә илаһи илляллаһ ва әннә Мухаммадан абдуху ва расулух. Бу беренче багана. Аллаһыдан башка иләһ юк диеп шәһадәт бирәм, таныйм. Аллаһыдан башка иләһ юк диеп шәһадәт бирәм, таныйм. Бер Аллаһ кына гыйбадәт кылырга лаеклы берәү дә бүтән бер нәрсә дә, бүтән бернинди иләһ тә юк дип таныйм дип әйтү һәм Вә әннә Мухәммәдән габдүһү вә расулүһ. Һәм Мухәммәд пигамбәрне аның колы дип таныйм һәм илчесе дип таныйм. Бу ислам диненең нәрсә беренче баганасы, бу беренче баганасы. Һәм моның турында инде без э, тыңлап уздык дәресне. Димәк, бу шәһадәт белән без һәм гомумән кешеләр ислам диненә керәләр, ислам диненә аяк басалар. Бу кеше шушы сүзне әйткәннән соң, шәһадәтне әйткәннән соң, икесен дә әйткәннән соң, ислам диненә керә һәм мөселман булып китә. Ничек дип әйтәбез? Әшһәду әллә илаһа илляллаһ ва әшһәду әннә Мухаммадан абдуху ва расулух. Әлбәттә, аңлап, аңлап һәм танып кабул итсәң, Әгәр дә берәр кеше әйтә икән, синең яныңа килеп, менә мин шушылай исламны кабул иттем дип, теле белән әйтә, без анарга ышанабыз, шулаймы? Ышанабыз. Бәлки ул безне үзара, мине үз араларына кертсеннәр дип әйтә торгандыр. Берәр нинди ышаныч, шундый довериегә керер өчен. Ләкин без аны, без аны белә алабызмы, юкмы? Без аны белә алмыйбыз. Аны Аллаһ Тәгалә белә. Ләкин бу тышкы яктан әйтә икән, безгә ул мөселман, Эчке яктан ышанмыйча әйтә икән, ул кяфер, ләкин кяферлеге аның Аллаһ Тәгаләгә генә билгеле, бу инде Аллаһ каршында кем була? Монафик була. Монафик була. Икейөзле кеше була. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аны үзе хөкем итәчәк. Ләкин халык каршында публично әйтте икән, Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип, нинди генә милләттән булмасын, мәгънәсен белеп, танып, бер генә Аллаһ, бүтән берәүгә дә гыйбадәт кылынмый, дип әйтеп, кабул итеп әйтте икән, ул кеше мөселман булды. Шул ике, бу беренче баганасы, икенче баганасы Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Ва икамис сала" ди. Ва икамис сала. Намазны нәрсә дип әйтә монда хадистә? Торгызу дигән. выстаивание, выстаивание молитвы. Биш вакыт намазны торгызу. Ни өчен торгызу дип әйтелә? Торгызу дигән сүз җиренә җиткерү дигән сүз. Һәрбер намазның шартлары бар, намазның аның рукн дип атала. Терәп тора торган аның терәүләре бар. Шушы терәүләрнең бөтенесен җиренә җиткереп, тезеп, торгызып барган очракта гына ул намаз торган була, ягъни торгызылган була. Аңлашыламы? Юк икән, ниндидер бер рукнен, берәр нинди терәвен бастырмыйча калдырасың икән, димәк, намазың синең җитешле булмый, ава дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гел намазды, намаз турында сүз барган вакытта ва икамис сала ди. Ва акимус сала ишеткәнебез бар. Ва акимус салата ва атуз заката. Намазларыгызны торгызыгыз һәм зәкятләрегезне чыгарыгыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә бик күп аятлар. Аннары килә ва хаҗҗул бәйти хаҗ кылу ди. Бу хадиснең э, тәртибе белән шулай килә. Хаҗ кылу ва хаҗҗул бәйти Аллаһның йорты булган, өе булган Кагъбәтулланы барып күреп хаҗ гыйбадәтләрен үтеп үтәп кайту ди. Өченчесе ва сауми Рамадан Рамазан аенда ди ураза тоту ди. Саум дип атала гарәп телендә. Саум, ягъни тыелып тору дигән сүз. Тыелып тору дигән сүз ул. Ураза тоту. Ягъни саум ул тыелып тору. Барысы да булдымы? Барысы да булды. Биш шарт. Шәһадәт, ике шәһадәт, намаз э, уку, әйе, ва ита иззәкә, зәкәт калды, әйе, зәкәт. Ләкин аяты белән әйткән идем мин аны, әй, аяты белән. Э, намазны торгызу, зәкәтне чыгару ди, зәкәтне чыгару, аннары хаҗ кылу, Аллаһы Тәгаләнең йорты булган Мәккәдә урнашкан э, өйне, Аллаһының өен иң беренче салынган йорт, мәчет, шушында барып хаҗ гыйбадәтен үтәп кайту, ва сауми Рамадан һәм Рамазан аенда ураза тоту ди. Бер ай димәгән, саналган көннәр дигән, яки ай 29 көннән килергә мөмкин, яки 30 көннән килергә мөмкин. Менә шушы баганаларны торгызган кеше ислам диненең биш нигезен корган була. Ягъни баганаларны, свайларны каккан, хәзер инде аның ул алдагы гомерендә шушы баганалар өстенә ислам динен инде төзи матур иттереп. Мәсәлән, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм ислам турында, ислам. Иң яхшы ислам нәрсә ул дип сораганнар, ислам дине. Иң күркәм кешенең исламы нәрсә? Дип сорагач, пәйгамбәребез әйтми, менә Шәһадәт әйтәсең, намаз укыйсың, ураза тотасың, зәкят бирәсең, хаҗ кыласың дип. Болар баганалар бит инде. Иң яхшы ислам нәрсә дип сорагач, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Мин хуснил исламил мәр'i кешенең иң яхшы исламы ди, тәркуху мә ла ягънихи, үзенә кагылмаган әйберләрне калдыру. Күрәсезме, ничек әйткән? Менә ислам. Димәк, ничек? Многогранный дигән сүз, күп кырлы. Ягъни, э, бер төрле генә күз алдына китерергә ярамый. Менә ислам дине. Ә, намаз укыдың да, ураза тоттың да бетте түгел. Үзеңә кагылмаган. Менә бер кеше, мәсәлән, и сатып алган. Нәрсәгә алды икән ул өйне, анарга ул бик зур бит инде ул, яки анарга бик кечкенә бит инде ул, күпмегә алды икән ул аны, аны алса кайчан, күпмегә ул, аны, ул акчаны каян алды икән, бурычка алды микән, кем бирде икән? Ул ызба анарга бик ызба диям инде, мишәрчә инде. Әйе. Ул өй анарга бик биек түгел микән, ул нәрсәгә икән андый зур өй? Аның балалары таралып бетсә, кая, нәрсә, ничек яши инде, нәрсәгә кирәк ул сиңа? Шулаймы, юкмы? Менә кешенең эше юк. Кешене тикшерә. Ул машинаны нәрсәгә алды икән? Э, анырга андый машина нәрсәгә икән? Кечкенәрәген алса ярамый микән ул? Менә менә гел менә кеше тикшерү э, өстендә кешенең эше. Ә пәйгамбәребез бит әйтте, саллаллаһу алейхи вәсәләм, э, үзеңә кагылмаган әйбергә тыгылма ди. Нәрсәгә кирәк ул сиңа? Сиңа сиңа нәрсәгә кирәк ул менә? Уйлап кара әле. Менә уйл, төптән уйлап карасаң, үзеңә үзең исең китә, шулаймы? Син аның өчен җавап бирәсеңме, юкмы? Әй, җавап бирмисең. Әгәр дә инде харам эш эшләгән булса, әлбәттә, аны да әле кешегә сөйләргә ярамый. Бер кешене күрдем, харам эш эшли иде дип әйтте. Э, аны ул ул инде икенче әйбер. Аны кешегә сөйләргә ярамый, аны капларга кирәк, күрсәтмәскә, яшерергә. Э, чөнки нәрсә ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә син бер мөселман кешенең э, бер гаебен, гаеп бит инде ул, шулаймы? Гаебен яшерсәң, яшерсәң, кешегә күрсәтмәсәң, сөйләмәсәң, Э, ягъни хур итмәсәң, ул аны бик яшереп эшләгән. Ачыктан ачык эшләми ул аны. Син аны күргән, ничектер, случайно гына күргән. Син аны яшер. Яшердең икән, нәрсә ди пәйгамбәребез? Сәтарахуллаһу яумал кыяма. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә ул кешене үзен, ул кешенең үзенең гөнаһларын яшерер ди. Күрәсеңме? Кыямәт көнендә, 50 мең ел дәвам итә торган кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә синең гөнаһыңны кешеләргә күрсәтмичә яшерә. Сине хур итми, сине хурлыктан саклый. Менә күрәсеңме, менә болар ислам, барсы да ислам. Менә болар җәмәгать, менә болар белә без инде нишлибез? Без аның диварын салабыз. Дивар нәрсә ул? Татарча да өйрәнек инде әзрәк. Дивар. Белән фарсы сүзе инде, фарсыдан кергән. Стенасын салабыз, түшәмен ясыйбыз, аның аннары түбәсен ясыйбыз, түбәсен ябабыз, шулаймы? Аның бөтенесе бит, бөтенесе менә ислам. Аның тәрәзәләрен куябыз, ишекләрен уябыз, идәннәрен җәябез. Бөтен Ягъни зарури булган әйберләрнең бөтенесен дә эшлибез дә, әле тагын әле зарури булганнарын эшләгәннән соң да тагын әле дәвам итәбез бит әле, әйме? Коверлар да җәябез, коверлар да, коверсыз да торып була бит инде. Су кертәбез. Ә? Су кертәбез. Юк, су кертәбез, ул су необходимый әйбер бит инде. Э, су да кертәбез, э, отоплениесен дә ясыйбыз, чаршаулар да эләбез. Шулаймы? Матур обойлар да ябыштырабыз, хәтта необходимый булмаса да. Люст матур люстралар, яктыракны куябыз, матуррак дип булсын дибез. Менә ислам дине дә менә шушылай иттереп бизәлә, җәмәгать. Менә шулай бизәлә. Менә бу ислам э, дине дигәнне менә шушылай аңлата. Җәмәгать, ләкин менә болар бу хәдистә килгән әйберләр, алар ислам диненең нигезе. Әгәр син аны хаҗга барырга булдыра алсаң, син хаҗга бар. Акчаң булса, саулык, сәламәтлегең булса, озакка сузма. Чөнки э, киләчәктә шушындый әйбер булырга мөмкин. Шундый киртәләр килеп чыгарга мөмкин. Үкенеп утырасың, кара әле, теге берничә ел элек нинди җиңел иде барырга, бармадым шушында. Ә хәзер юллар бикләнде. Мәсәлән, коронавирус вакытында гына да э, бикләнде бит инде хаҗга бару. Загран паспортың булса да, акчаң булса да, э, юк, мөмкинчелек юк. Шушын, чөнки без белмибез, пәйгамбәребез әйтә, чөнки сез белмисез ди, киләчәктә сезне нәрсә туктатачагын ди. Мөмкинчелек бар вакытта хаҗ турында кайгыртырга кирәк. Менә болар җәмәгать бөтенесе дә биш фарыз, ислам диненең нигезләре, ләкин Аллаһ Тәгалә ләкин Аллаһ Тәгалә кайберләренә ташламалар биргән. Мәсәлән, инде зәкят түләрлек малың юк икән, нишлисең? Түләмисең. Түләмисең. Зәкят түләрлек. Менә зәкят турында инде бүген әзрәк аңлап узыйк әле, яме? Зәкят турында бүген. Хаҗ э, кылырга телисең, мөмкинчелегең юк, Аллаһ Тәгалә өстеңнән төшерә. Чөнки лимән истатаа иләйһи сәбилә дигән. Чөнки мөмкин булган юлы юлы ачык булган кешегә ди. Мөмкин булган кешегә. Җае булган кешегә. Менә бик каты тырыша, ләкин бара алмый. Бу кешенең өстеннән төшә. Мөмкинчелеге булу белән өстенә йөкләнә. Тиз арада. Һәм ураза тоту, Рамазан аенда ураза тоту шулай ук Бөтен кешегә дә түгел. Ягъни авыру кешеләр ураза тотмый, юлдагы кешеләр ураза тотмый. Мөмкинчелек биргән Аллаһ Тәгалә бүтән башка вакытны. тотарга. Һәм анда да тота алмасаң инде фидия садакасы биреп өстеңнән төшерәсең, шулаймы? Булдыра алмаган очракта. Бусы аерым, аерым инде. Менә бүген җәмәгать ярый зәкят турында өстәп без бит инде бу хадисне үткән дәрестә узган идек бит инде. Шул теге Аллаһ Тәгаләнең хаклары хакында. Бүген инде аерым тукталыйк әле зәкят хакында. Зәкят. Бүген безнең 20 число. 20 20 гыйнвар 2025. Зәкят. Менә шулай языла. Зәкят, зәкят бит инде җәмәгать, ул аның мәгънәсен белдек. Без чистар ту яки икенче төрле паклау дип атала инде. Зәкят дигән сүзнең мәгънәсе паклау һәм чистарыну. Димәк, әгәр дә әгәр дә бер кешегә Аллаһ Тәгалә исебездә калдырыйк, зәкят түләрлек зәкят түләрлек мал биргән булса, зәкят түләрлек мал биргән булса, шушы малыңнан зәкят чыгаргач өлешен, садакасын, без садака диябез бит инде, ул мал чистара, хәләл була. Әгәр ул зәкят чыгарырга тиешле малыңнан, ул җәмәгать алтын, көмеш, акча хәзергесе вакытта әйме? Элгәре бит кагаз акчалар булмаган. Кыйммәтле кагазьләр, акцияләр. Синең өеңдә бәлки без әй, уйларбыз, алтыннар инде юк безнең дип. Мәсәлән, хатын-кызларның булырга мөмкин бизәнү әйберләре. Хатын-кызга бер рөхсәт ителгән бит инде алтын йөзекләр, муенсалар, беләзекләр. Аларны да кушасың. Аларны да кушасың. Аларның зәкяте бар. Әгәр дә инде шушының шушы зәкят түләрлек суммага җыелса, зәкят түләрлек суммага җыелса, синең булырга мөмкин тагын, тагын нәрсәдән? Сыерлар, дөядән аерым. Ягъни һәрберсе аерым белергә, өйрәнергә кирәк боларны. Сарыкларың бар, кәҗәләр дә шунда керә инде. Аларның һәрберсендә зәкят бар. Аерым зәкят бар тагын каян бакчада үскән иген э, уңышлардан. Аның инде шарты качан алу белән зәкятын чыгарасың. Ул гошер дип атала. Уннан бере. Шулай бит инде. Аннары тагын зәкят бар, фитр садакасы. Рамазан ае тәмамланыр алдыннан һәрбер мөселман кеше, һәрберсе, һәрбер гаиләнең әгъзасыннан бирә зәкятне шулай ук. Болар һәрберсен аерым-аерым өйрәнергә кирәк була. Һәрберсен. Бүген менә дәрестә әйдәгез зәкятне карап китәбез. Зәкят, димәк, зәкят дигән сүз чистарыну дигән сүз. Менә шушында э, минем әйтәсем килә бер әйберне. Менә кайбер кеше садака бирә. Садака бирә дә. Э, сорыйсың инде, ни өчен бу садаканы бирәсең? Дип әйткәч, нәрсә өчен икәнен дә әйтә алмый, ләкин әйтә болай дип. Ярар, малымның зәкяте булыр, дип әйтә. Зәкяте булыр ди. Болай әйтү әйтү дөресме һәм болай әйтеп кенә зәкят биргән саналасыңмы юкмы? Юк, җәмәгать. Бәлки син көн саен биреп торырсың, ләкин әйтерсең, бу зәкяттән, зәкяттән юк, җәмәгать, алай булмый. Зәкятнең аның гомумән алган вакытта ике шарты бар. Беренче, беренчесе аның җәмәгать нисаб Нисаб дип атала ул. Безнең телгә тәрҗемә иткән вакытта ничегрәк әйтергә була икән? Күләм дип әйтергә кирәк, күләм. Ягъни зәкят бирер өчен теләсә кайсы вакытта Акчаң бармы, юкмы, зәкят түләп булмый. Билгеле бер аның суммасы бар. Шушы суммага җиткән вакытта гына түләп була зәкятне. Әгәр шушы күләмгә, нисабка җитмәсә малың, синең юк, зәкят түләмисең син. Син бирергә мөмкинсең садака, әйме? Көн саен бир садаканы, ләкин зәкят булмый. Ул садаканың әҗер савабы була, зур була, Аллаһ Тәгалә кабул итә, Аллаһ Тәгалә аны хәт арттыра, күбәйтә, ва юрбис садакат ди Аллаһ Тәгалә әйтә, аны арттыра ди. Ләкин ул зәкят булмый. Менә зәкятнең зәкят булыр өчен ул җәмәгать җитәргә тиеш нисабка, нисаб дип атала. Үзегезчә җәмәгать аңлагыз. Безне караучылар да безне аңлар, аңларга тиеш. Зәкят түләр өчен иң беренче шарт ул нисабка җитәргә тиеш, нисаб булды. Димәк, зәкят түләргә тиешле булган э, күләме, суммасы. Шул суммага, мәсәлән, болай гына әйтәм, мәсәлән, э, җитәргә тиеш, э, мәсәлән, әйтик, 50 меңгә җитте икән, мәсәлән, 50 мең булды икән, ул нисаб дип атала. Мисал гына китерәм. Әгәр дә 49 мең генә булды икән, зәкят түләмисең. Менә шушындый. Бу пример. Пример генә әле бу. Менә булды нисаб. Хәзер булды, хәзер икенче. Болай язырга кирәк. Ул атала гарәп телендә хаул дип. Хаул. Хаул ул бер ел узу. Бер ел узу. Менә шушы җәмәгать, карагыз, менә шушы нисаб, менә шушы нисаб бер ел торырга тиеш. Лунный календарь буенча, ягъни ай календары буенча. Ай календары буенча синең менә шушы сумма Хәзер сумманы өйрәнербез, күпме икәнлеген. Бер ел торырга тиеш. Бер елдан соң гына зәкәт түлисең. Аңлашылдымы? Бер ел үткәч кенә зәкәт түлисең. Мәсәлән, дип әйтәм, Рамазан аенда Мәсәлән, Рамазан аеның беренче көнендә мин әйтмим Рамазан аенда э, зәкәт түләргә дип. Ул халык гореф-гадәткә генә кергән булырга мөмкин. Мин болай гына әйтәм. Ярар, булсын, Шәүвәл аенда ди. Шәүвәл аеның беренче көнендә. Хәзер зәкәтне түләдең, зәкәтне түләгән. Синең хәзер менә шушы сумма нисабың, зәкәт түләрлек нисабың Икенче елның шәүвәл аена хәтле шушы сумма торса, шушы сумма торса, син зәкят түлисең бер елдан соң. Икенче шәүвәлнең берендә. Бу синең өстеңдә бурыч була. Моны саранланырга ярамый. Чөнки, чөнки ул синең хәзер нәрсә дип санала? Ул синеке түгел, син үзеңнекен бирмисең менә. Син үзеңнеке түгел. Ул менә как будто әйтерсең лә син бер кешедән бурычка алдың да, ул кеше әйтә сиңа, бер елдан соң кире кайтарырсың дип. Син шушы алган бурычыңны кире кайтарасың, шул гына. Син аны кызганып жәлләп утырма, кара әле нихәтле акчаны бирергә туры килә дип. Бу бик зур гөнаһ. Һәм синең җәмәгать менә шушы түләмәгән өлеше, түләмәгән өлеше синең шушы түләмәйчә калсаң, шушы малыңның бәрәкәтен ала. Бәрәкәтен ала, әйтерсең лә менә бер яхшы гына бер капчык бәрәңгең бар мәсәлән. Шушында арада бер черек бәрәңге булса нишләтә ул аны? Ул аны заразить итеп, шул әкрен генә чертә ул аны. Менә шушының өчен э, Аллаһ Тәгалә әйтә, э, аны тизрәк түләгез ди. Ул сезнеке түгел. Ярар, булды. Без инде без инде бүгенге дәрестә зәкәтнең зәкәт э, түли торган безнең кулыбызда йөри торган әйләнештә булган әйбердән зәкәт э, турында сүз барачак акча. Безнең бит инде акча йөри, рубль, әй бит. Кайсыдыр илдә доллар, кайсыдыр илдә лира, кайсыдыр илдә реал. Нинди генә валюта булмасын, нинди генә валюта булмасын. Алар зәкәтнең нисабын чыгаралар алтын белән яки көмеш белән. Алтын белән яки көмеш белән чыгаралар. Пәйгамбәребез, баштан яхшылап тыңлагыз әле, әйеме? Мин монда тактага язармын, аннан соң кыскача гына язып алырсыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алтыннан зәкәт бирергә кушкан һәм көмештән дә зәкәт бирергә кушкан. Безнең кулыбызда хәзер алтын да һәм көмеш тә юк. Безнең кулыбызда хәзер рубль. Яки евро, яки доллар булырга мөмкин. Ягъни безнең йөри торган акча. Без бит инде элеккеге кебек, менә пәйгамбәребез вакытындагы кебек берәр нәрсә алган вакытта менә шушындый алтын тәңкә бирмибез, әйме? Һәм көмеш тәңкә дә бирмибез. Ул вакытта булган динар, динар һәм нәрсә? Динар һәм менә шундый кеше исеме дә бар әле. Динар һәм дир дирһәм. Менә җәмәгать, менә хәзер шушының белән саныйбыз хәзер. Зәкәт түләр өчен без боларны белдек хәзер, әйме? Бер ел узарга тиеш, бер ел узганчы зәкәт түләмисең. Нисабка җитәргә тиеш, билгеле бер суммага җитәргә тиеш. Нинди ул сумма? Алтынның бәясе, мин инде хәдистәгечә башлыйм, ягъни тирәнтен өйрәнер өчен. Менә без бит э, Диния нәзарәтеннән хәбәрләрне ишетәбез дә, менә быел зәкәтнең суммасы шуңа, әйме? Алар санап чыгара. Без мөстәкыйль рәвештә үзебез саный алырга тиеш. Үзебез саныйга, ягъни шуның өчен гыйлем алабыз. Үзебез саный алырга тиешлебез, шушының суммасын зәкәт түләргәме безгә, юкмы, шуның суммасын үзебез белергә тиешлебез. Зәкәт түләр өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 20 динардан 20 динардан зәкәт түләргә э, куша. 20 динардан. 20 динар. Хәзер җәмәгать карагыз. 20 динар, 20 алтын тәңкә, чиста алтын ул. 20 алтын тәңкә бер ел буена торды икән, ел башында синең 20 динар, бәлки күбрәк торды, 21, 22 бар шул, 20 тора бит. Ел ахырында да 20 динар Зәкәт түлисең. Күпме? Шуның 2,5 процентын түлисең, 40-тан, ягъни берен. Менә шушы 20 динарның берсен аласың да, бер динарның дүрттән бер өлешен түлисең. Дип атала. Хәзер инде мин гадиләштерәм. 20 динар. Бер динар, бер динар грамм. Үзегез үлчәр өчен, җәмәгать, киләчәктә ул чиста, саф алтын булырга тиеш инде, высший проба. Аңлашыламы? Аңлашылдымы? Бер динар ул тора, бер динар бер динар ул 4 тә 25. 4 бөтен йөздән 25. 4 тә 25 грамм бер динар. Шушыны тапкырлыйбыз 20-гә. 20-гә тапкырлыйбыз шушыны. Бер динарның грамм белән 4 тә 25 грамм, әйме? 4, 4 бөтен йөздән 25 грамм тапкырлыйбыз 20-гә 20 динарга, әйме? Һәм килеп чыга ул безнең 85 грамм. Димәк, әгәр дә кешенең ел әйләнәсендә 85 грамм алтыны булса, яки шушының эквиваленты, шушының бәясе 85 грамм алтын бәясе акчаң булса, син зәкят түлисең хәзер. Менә бу була, җәмәгать, нәрсә? Бусы, менә бу 85 грамм. Менә бу була, нәрсә? Нисаб була менә бу, нисаб. Аңлашылдымы? Ә бер ел, бер ел узарга тиеш аның өчен. Зәкят түләр өчен. Әгәр синең хәзер 85 граммнан артыграк икән, мәсәлән, 90 грамм, 100 грамм, син 85 граммнан түлисең барыбер. Әгәр синең хәзер 85 түгел, тагын, мәсәлән, тагы шуның хәтле булса, күпме була ул? 170 грамм, әйме? 170 грамм булса, хәзер инде икеләтә түлисең инде, икесеннән дә. Синең монда килеп чыга 40 динар. 40, 20, 20 динардан икесеннән дә түлисең, шушының өлешен килеп чыга. Вот 85 грамм. Синең буларга мөмкин ел әйләнәсендә шуны тапкыр тагын тапкырласаң, 85-не 3-кә тапкырласаң, синең бәлки тагын да күбрәктер, әйме? Син инде һәрбер 20 динардан түлисең, зәкятен түлисең килеп чыга. Һәм мин белмим, моны үзегез санап карагыз. Хәзер Google бар, Яндекс бар. Сколько стоит грамм золота дип сорасаң, анда сиңа бик матур иттереп җавап бирәләр. Һәм инде шушыны 1 граммны 85-кә тапкырлыйсың да, шушының кадәр акчаң ел буенча торса, тотасың да зәкят түлисең. Зәкятен чыгарасың һәм икенче елга хәтле шушының кадәр торса, бер ел тулганнан соң ай календары буенча син зәкятен түли торган буласың инде шушылай. Монда галимнәр арасында әгәр дә ел барышында хәзер зәкятең ел барышында, мәсәлән, 85 грамм алтын бәясе акчаң бар хәзер. Әйтик, күпме тор инде ул? Менә әйтик, хәзер яра 500 мең дип әйтик, әйме? 500 мең, ел башында 500 меңең бар. Хәзер ел уртасында 300-гә калды. Булырга мөмкин бит инде. Ләкин ел ахырында яңадан 500 мең булды. Зәкәт тиешме сиңа? Тиеш. Зәкәт тиеш. Бу бигрәк тә Әбу Ханифә мәзхәбендә шушылай. Ел башында әгәр дә зәкәтне, зәкәт түләрлек нисабың булды, ел ахырында нәкъ шушының кадәр булды, ел уртасында кимесә дә, син зәкәт түлисең хәзер. Зәкәтне түлисең. Шуннан күпме түлисең? 2,5 процентын, ягъни 40-тан берен түлисең шушының. Шушыны бүләсең дә, шушының суммасын 500 меңне бүләсең дә 40-ка һәм шуның 40-тан берен зәкят итеп чыгарасың. Ягъни фәкыйрьләргә, мескеннәргә, мохтаҗларга, бурычлы кешеләргә, юлда калган кешеләргә һәм Аллаһ юлына, ягъни ансы инде икенче әйбер. Мохтаҗларга бирелергә тиеш. Ләкин зәкят инде түләнми анда әти-әниеңә, хатыныңа, балаларыңа зәкят түләнми. Чөнки алар синең өстеңдә. Әгәр тормышлы булсалар. Тормышлы булсалар, аерым торсалар инде, э, шулай ук без аларны карарга тиешлебез. Карарга тиешлебез. Әйе, мохтаҗ булсалар инде зәкәтне әллә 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 кая тегендә, әллә кая барып бирмисең инде, аларга бирәсең инде барыбер. Аерым тора торган булсалар, мохтаҗ булсалар, аларга бирәбез. Ләкин безнең өстебездә инде туганнарыбызны карап тору. Мәсәлән, синең әти-әниең мохтаҗ ди, син бер ел тулганны көтеп утырсаң, син инде бик акыллы бәндә булмыйсың инде. Шулай бит инде. Ничек инде син бер ел тукта, зәкәт, зәкәт, зәкәт түгел, алар син көндәлек тормышыңда алар синең ярдәмеңә мохтаҗ. Син просто менә урыс әйтмешли обязан һәр көнне карарга аларны. Булды бусы, бусы икенче тема инде. Бусы икенче тема. Без моны аңладык. Димәк, зәкәт түләр өчен нисаб ул 20 динар, әйме? Ну, 20 динар дисәң, аны хәзер бер кеше дә аңламый бит инде. 20 динарны шунда ук әйтәсең дә, аңламый торган кешегә, ул була 85 грамм алтын. 85 грамм алтын дип әйтәсең. Э, инде тагы да тирәнрәк аңлатасың килсә, 1 динар ул 4,25 грамм, шуны тапкырлыйбыз 20-гә, 85 грамм алтын килеп чыга дип әйтәбез. Һәм икенче, пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейхи вәсәләм шушының кадәр э, алтыны булган кеше зәкәт түләргә тиешле булган. Һәм көмеш тә бар бит әле. Көмешнең дә нисабы бар. Көмешнең дә нисабы бар. Көмешнең нисабы ул күпме? 200 дирһәм. Көмешнең нисабы 200 дирһәм. 200 дирһәм. Ул шулай ук серебряные монеты, чип-чиста көмеш ул. Чип-чиста көмеш. Димәк, әгәр дә кешенең дирһәме аерым булса, нисабка җиткән булса, 200 дирһәмгә, ул шушы 200 дирһәмнән 5 дирһәм бирергә тиеш була. 20 динардан күпме бирергә тиеш була? 1 динарның дүрттән берен дидек бит инде, әйме? Яра, шул 85-не бит инде бүләсең дә 40-ка, шуның үзен шуны китереп чыгарасың. 200 дирһәмнән, димәк, 40 дирһәм саен бер, бер дирһәм була. 40 дирһәм саен бер дирһәм була. Бер дирһәм, бер дирһәм, так, күпме әле ул? Бер дирһәм 2 грамм да 2 дә 975. Бер дирһәм 2 дә 2 грамм да 975. Ягъни 3 диярлек инде, әйме? 3 диярлек. Һәм димәк, бу нәрсәнең граммы бу? Бу бер дир, бу бер дирһәмнең граммы. Бер дирһәмнең граммы. Шуны тапкырлыйбыз күпмегә? 200-гә тапкырлыйбыз. 200-гә тапкырлыйбыз да килеп чыга ул 595 грамм. 595 грамм көмеш. Димәк, синең 595 грамм көмешең булса, бер ел буена нисабка җиткән була. Менә бу нисаб 595 грамм. Бу инде хәзергесе тел белән әйткән вакытта 595 грамм көмешең бармы? 595 грамм көмешең бармы? Син түләргә тиешле зәкәт шушыннан, димәк, 40-тан берен бирергә тиешле буласың. Анда кашыклар тоже керәме? Менә серебряный кашык. Әйе, монда әле дөрес әйтәсез, кашыклар, гомумән, көмеш һәм алтын кашыклардан ашарга ярамый. Пәйгамбәребез тыйган. Пәйгамбәребез тыйган. Ләкин ул бар, мәсәлән, аны чыгарып бирмисең бит инде. Ашамыйсың, ул синең шкафыңда тора. Зәкят түләргә тели торган кеше, тели торган түгел инде, зәкят э, түләргә тиешле кеше, мәсәлән, хәзер аның акчасы зәкят түләргә җитеп бетми ди күпмедер, әйме? Әһә, ул хәзер карый. Аның кулында белә, аның кулында беләзек бар алтын. Аның бар э, монда колагында алтын алка. Аның бар бармагы саен анда алтын йөзекләр, әйме? Аның бар алтын муенсасы. Аларның барысын да кушарга кирәк шул бәягә. Аңлашыламы? Алтын белән көмешләрнең бәясен шушында кертәсең шул акчага. Мәсәлән, син хәзер 85 грамм алтынның бәясе, мәсәлән, 500 мең ди. 500 мең. Но синең 500 мең юк. 450 мең генә, мәсәлән. 450 мең генә, 450 мең. Хәзер син шушы кулыңдагы беләзекләрне, алкаларны, муенсаларны, Бөтенесен алтыннарны җыясың, бәясен санап чыгарасың да шушының. Шушыларга кушкач, 500 мең булса, инде хәзер зәкәт түлисең була. Бу җәмәгать Әбу Ханифә мәзхәбендә шушылай. Бүтән мәзхәбләрдә э, анда юк дип әйтәләр, андый куллана торган э, әйберләрдән зәкәт түләнми дип әйтәләр. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисен Әбу Ханифә мәзхәбендә китерелә бер хатынның кулында күргән беләзек, син моның зәкәтен түлисеңме дип сораганда, юк дигән. Ә син ә сиңа ди, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә уттан булган беләзек кигерсә, нәрсә дип әйтерсең ди? Зәкәт түләмәгәнгә. Шуннан соң теге хатын, бу хатын кызы белән килгән була, кызы. Беләзекне алып, э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең каршысына куя. Ягъни бу Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ юлында дип әйтеп сразу бирә. Бу беләзегеңне сал да бир дигән сүз түгел, беләзегеңнең зәкәтен түлисең. Әгәр дә инде синең шушы нисабка җиткән булса, менә шушы нисабка җиткән булса. Ну, Э, беләзекләр әгәр саф алтын булса, бөтенесен кушсаң, әлбәттә, син бит инде э, ул бәя килеп чыга шулай бит. Көмеш тә шушылай, көмеш тә шушылай, көмеш әйберләрең. Ләкин җәмәгать монда хәзер акча белән зәкәт түләү турында сүз бара бит инде. Монда кешеләр хәзер сорарга мөмкиннәр. Зәкәтеңне Алтын белән түләргәме, әллә дирһәм белән түләргәме? Дирһәм белән түли, түли калсаң, монда бик күп кеше хәзер зәкят түлә, түли ала. Шулай бит? Көмеш белән булса. Көмеш белән булса, дирһәм белән булса, әгәр, мәсәлән, хәзер 1 грамм көмеш күпме, мәсәлән, бер әйтик анда 70 сум тора торган булса бит, яки 80 сум. Ну, үзебез. А? Алай гына түгел. Ну, мәсәлән, дим инде, мәсәлән, карарсыз үзегез, шул күпме әйтеп бирәләр бит инде Google'дан, матур иттереп, сразу. Мәсәлән, ярар, әйтик, 100 сум ди, 1 граммы ди, мәсәлән. Синең анда э, көмеш йөзекләрең, анда көмеш әйттегез, кашыклар анда э, булды икән, хәзер 595 граммга җитте икән, син хәзер зәкят түлисең алардан. Мин әле көмеш турында сөйлим хәзер аерым. Ләкин без акчалы кешеләр, мәсәлән, акчалы кешеләр 595 грамм көмешнең хәзер бәясе килеп чыкты икән, мәсәлән, хәзер 50 мең акча. Любой кешедә булырга мөмкин 50 мең акча. Ел буена 50 мең сум акчасы булса, ул зәкятен түли. 100 мең булса, ике тапкыр түли инде шушыны. Күрәсезме? Ә, ул, ул күп түгел, ул күп түгел. Галимнәр, кайбер галимнәр әйтәләр, дирһәм белән бирү яхшырак диеп. Ни өчен? Әгәр дә, мәсәлән, факирләр күбрәк булса шушы яши торган җирдә, аларга бу хәерлерәк, шулай бит? Кеше ешрак бирә, күбрәк бирә дирһәм белән биргән вакытта, көмеш белән биргән вакытта. Ә алтынның нисабына бөтен кеше дә җиткерә алмаска мөмкин. Шулай бит? Менә шуңа күрә э, карыйбыз. Көмеш белән әгәр дә бирсәк, көмеш белән бирсәк, ешрак та бирә торган булабыз. Э, һәм ул зәкятен чыгарган вакытта зәкят суммасы да күп түгел. Зәкят суммасы да күп түгел. Но инде э, кайбер галимнәр авышалар, юк, алтын ягына. Ул зәкят түләнергә тиешле алтын белә дип әйтәләр инде. Ни өчен? Э, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында динар белән дирһәмнең бәясе менә бер чама йөри торган булган кыйммәте. Ул хәзергесе вакытта юнәйде көмеш. Хәзергесе вакытта инде безнең акча кулда, кагаз акча. Әгәр без ул хәзергесе вакыттагы акчаны күрсәтсәң, ул сахабәләргә бу акчамыни дип әйтәләр инде. Бу акча чынлыкта акча түгел бит инде ул, әйме? Чынлыкта акча түгел. Ул теге аны да бит инде нәрсә белән үлчиләр? Менә шул э, резервный теге банкта алтын белән интә бит инде ул барыбер. Алтын белән. Ул кагаз бер нәрсә түгел. Менә барыбер шул алтын белән исәпләнелә ул. Димәк, безнең выбор хәзер нәрсә? Э, безнең выбор э, ихтыяр яки көмеш белән түлибез. 595 грамм көмеш бәясенә җитсә акчабыз. Аны ләкин икесе җендә бер ел узарга тиеш. Бер ел узарга тиеш. Хәзер синең шушы 595 грамм булды икән, яки 600 грамм, 700 грамм, 800 грамм булды икән, хәтта 1000 грамм, 1 килограмм Булса да, син түлисең 595 граммнан. Әгәр дә инде шуның кадәр ике булса, ике өлеш түлисең инде. Шушылай һәм арта бара бу шулай. Менә бу җәмәгать бу э, акчага әйләндергән вакытта инде. Ләкин акчаны әйләндерәбез без менә шушы ике әйбердән, э, алтыннан һәм көмештән чыгарабыз күпме түләргә тиешлекне. Һәм менә инде әйтәсем килә, бөтен акчаң бар икән синең, ак долларыңны да шушында кушасың, бәлки долларга әйләндереп куйгансыңдыр, евроларың да бардыр бәлки. Э, рубльләрең дә бар. Рубльләреңнең бәясе нисабка тулып бетмәсә, теге долларларыңны кушасың шушында, чөнки ул синеке. Һәм шушында кушасың кулланылмый торган яки куллана торган беләзекләреңне дә, көмешләр, э, алтын беләзекләрнең бөтенесен кушасың. Шифонерда тора торган анда алтын яки э, көмеш савытларны да шушында кушасың бәясен. Акцияләрне кушасың, бөтенесен, синекеләр алар чөнки. Һәм сатучы булса, сатуга куйган товарының бәясен дә шушында кертә, сатучы булса. Аңлашыла? Зәкят инде түләнми квартирадан, машинадан, куллана торган әйберләрдән инде э, түләнелми зәкят. Менә бу җәмәгать менә шул э, бүген менә шушы зәкят темасына кердек инде. Менә димәк, ике шартын онытмаска кирәк. Беренчесе аның нисабка тулырга тиеш. Менә нисаб. Менә бу көмешнең нисабы күләме зәкят түләр өчен 595 грамм. Алтынның бәясе э, күләме нисабы 85 грамм алтын. Э, буларын инде мин э, әзрәк тагын да башыбызны эшләтер өчен, тирәнрәк аңлар өчен, аңлатыр өчен яздым инде. Һәм инде икенче шарт бер ел узарга тиешле. Шуңа күрә инде теләсә кайсы вакытта бирә торган садака ул зәкят дип саналмаганын белдек. Шулай бит. Яра зәкяттән булсын дип әйтмибез. Зәкят зәкяттән булсын дип әйтеп кенә зәкят түләп булмый. Менә шу ике шарт үтәлергә тиеш. Субханак Аллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант. Настагфирука ва натубу илейк.